Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутатлары Түркия Республикасында яшәүче тугандаш халыкның тирән кайгысын ортаклашты. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары Альберт Хабибуллин, Ринат Гайзатуллин һәм Римма Ратникова Түркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгына килде. Алар Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм барлык депутатлар исеменнән кайгы уртаклашу китабында язма калдырды. Biz менә күрдек бүген консульствода күпме ярдәм алып килгәннәр, хәйрия эшчеләр, гади халык, безнең халкыбыз, Татарстан халкыбыз. Үзебезнең илебездә дә хәлләребез җиңел түгел, ләкин мондый кайгылы көннәрдә түрек дусларыбызны калдыра алмыйбыз. Без сезнең белән бергә, Аллаһ Тәгаләдә бу кайгылы көннәрдә ярдәменнән ташламасын. Түркиянең Казандагы генераль консулы Исмәт Ирикан үз чиратында Татарстан Республикасы парламентына бу авыр көннәрдә Түркия халкына ярдәм күрсәткәне өчен рәхмәтен белдерде. Исегезгә төшереп узабыз. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Түркия халкы өчен гуманитар ярдәм җыю эшен оештырырга кушты. Татарстан Республикасы хөкүмәтендә гуманитар ярдәм җыю буенча оештыру мәсьәләләрен Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева җитәкли. Мөршидә Җиһан, Айрат Гайнетдинов, Татарстан яңалыклары.